Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Халык уңайлыгы хакына. Азнакайда коммуналь инфраструктураны яңарталар. На сегодняшний день 5,5 километр уже алышынды. 500 метр калган инде. Жәлилшілерін еске алып, қолабызда Муса Жәлил һәм аның көрәштәшләре хөрмәтенә митинг узды. Алга таба бару юлын сыза торган кешеләре була. Гадәттә алар шагыйрьләр. Татар халкының карап торган ике бөек углы бар, Габдулла Тукай һәм Муса Жәлил. Өч шаяручы. Әлмәттә беренче балалар стендап концерты үтте. Оештыручылар әйтүенчә, монда Әлмәт, Татарстан, Казан гына түгел, бөтен Рәсәйдән килгән катнашучылар бар. Азнакайда коммуналь инфраструктураны яңарту буенча төбәк программасы нигезендә җылылык шелтәрләрен алыштыру эшләре бара. Программага Үзәк котельныйда Шәйхетдинов урамындагы 15-нче йортка кадәр булган шелтәрне алыштыру кертелгән. Бу эшләр белән бәйгедән үткән оешма шөгыльләнә. Быел проект нигезендә турба салу эшләре өчен республикадан 124 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Монда сети меняются по программе МКИ, тепловые сети. Быелга 6 километр сетлар меняются инде лаберса. На сегодняшний день 5,5 километр уже алышынды. 500 метр калган инде. Задача до начала отопительного сезона успеть, до конца строительного сезона. Теплогаз төзелеш компаниясы җитәкчесе Альберт Хамидуллин сүзләренә караганда, иске җылылык шелтәре шактый тузган, шуңа күрә еш авариялар булган. Когда при демонтаже смотрим, какие трубы демонтируем, они уже... Демонтаж вакытында турбаларны карасак, белмим, алар ничек сулаганнардыр, тишелү очраклары еш булган. Хәзер инде бу участокларда якындагы 30-40 ел эчендә мондый күренеш булмас дип өметләнәм. Этих порывов они не увидят. Эшләр барышында ишек алдында юлларны ябарга туры килә, кайбер кыенлыклар килеп чыга. Шулай да кешеләр белән аңлашабыз дип искәртә проектны башкаручылар. Эшләр парла ауыр, конечно, монда, потому что ихаташында эшлибез, личный транспортный средстволар белән ауыр эшләргә. Юлларны ябарга туры килә. Но жительләр аңлый безне, бик әйбәт, потому что дворларны ябабыз. Эш авыр булса да, җегетләр бик әйбәт эшлиләр, тырышалар, шәһәр өчен тырышалар. На данный момент у нас Хәзерге вакытта 6 эретеп ябыштыру звеносы эшли. Объектта 24 кеше, 3 ИТР эшли, 3 экскаватор, 3 манипулятор. 3 манипулятора. Турба салу, чукырларны күмү һәм арттан төзекләндерә бару эшләренә 40-тан артык кеше җәлеп ителгән. Эшләр бүген тулы көченә бара дип белдерә җитәкчеләр. Программа 2 елга исәпләнгән. Киләсе елга тагын 10 километр озынлыктагы җылылык шелтәрен алыштыру планда тора. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә Тельман урамын төзекләндерү дәвам итә. Әлеге участокта ремонт эшләре яңгыр канализациясын төзү зарурлыгы аркасында бер аз сузылуга карамастан проект ахырына таба бара. Бүген исә ремонтлана торган участокның яртысына борт ташы салынган инде. Яңгыр канализациясе төзелгәннән соң яңа асфальтны 2 катлам итеп җәю һәм билгеләр салу башланачак. Моннан тыш автомобильчеләргә уңайлы булсын өчен машина кую урыннарын эшкәртелгән асфальт кулланып төзекләндерү дәвам итә. Ел сайын 25 август Россиянең төрле төбәкләре һәм Татарстан Республикасында герой шагыйрь Муса Жәлилне һәм аның көрәштәшләрен искә алу көне билгеләп үтелә. Бу уңайдан калабызда да митинг узды. Шагыйрь һәйкәле янына Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге вәкилләре, аның иҗатын сөючеләр һәм фаҗигале язмышына битараф булмаганнар җыелды. Чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты.
Бер нәрсәм юк минем монда хәзер, йортым, бакчам. Очрашуга ветераннардан алып мәктәп укучыларына кадәр милли каһарманнарның исеме һәм аның үлемсез иҗаты кадерле булганнар килде. Җыелганнар Муса Җәлилнең һәм аның көрәштәшләренең батырлыгын искә алды. Алар шагыйрьнең язылган шигырьләре сыгылмас ихтияр, ватанга мәхәббәт һәм җиңүгә ышаныч символына әверелүен тагын бер кат искә төшерделәр. Хәтта фашист төрмәләрендә дә ул иҗат итте. Аның шигырьләре батырлык символына әверелде. Без герой шагыйрь һәм аның көрәштәшләре батырлыгын онытмыйбыз. Аларның исемнәре мәңге безнең күңелләрдә, геройларга мәңгелек дан. Мәктәп укучылары, активистлар һәм әлмәтлеләр моабит дәфтәрендә язылган шигырь юлларын уку өчен чираташып микрофон янына чыктылар. Сәхнәдә Муса Җәлилнең вәхшәт, бүреләр һәм башка күңелгә үтеп керә торган әсәрләре яңгырады. Авыл яна, шәфәк нуры булып, уйный күктә янгын шәүләсе. Күмерленгән өйнең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала елый, капшый аның сулган күкрәген. Ятып суыра, туктап карап тора, үксеп уа анан күзләрен. Хәтер көнне 5нче сыйныф укучысы Риналия Хисамиева яшь ана шигырен сайлап ала. Аны төп героиняның авырлыкларга карамастан батыр һәм үз принципларына тугры калуы илһамландыра. Әйе, дулкынланып сөйлим, мин аны бик яратам. Вообще, аның шигырьләре бик мәгънәле. Митингта чыгыш ясаучылар Муса Җәлил һәм аның иптәшләренең батырлыгы мәңге истә калырлык икәнен ассызыклады. Алар татар халкының гына түгел, бөтен кешелекнең бөек каһарманлык һәм үз идеалларына тугрылык үрнәге. Һәр милләтнең карап торган уллары, үрнәк шәхесләре, маяклары, шуларга карап аларның тормыш үлгесендә алга таба бару юлын сыза торган кешеләре була. Гадәттә алар шагыйрьләр. Татар халкының карап торган 2 бөек углы бар, Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил. Җәлилчеләр истәлеге халык йөрәгендә мәңге калып, ватаныбыз һәм халкыбыз өчен горурлык хисе уятачак дип ассызыклады оештыручылар. Килүчеләр 1 минут тынлык белән татар көрәшчеләрен искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр салды. Хасан Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтси компаниясе. Зиннәт Хасанов Муса Җәлил көрәштәшләренең берсе 1944 елның февралендә фашист төрмәсендә 11 татардан торган төркем үтерелә. Алар арасында Муса Җәлил, Зиннәт Хасанов һәм тагын 9 каһарман була. Зиннәт Хасанов Уфа губернасының Минзәлә өязе Иске Кәшер авылыннан, бүген авыл Сарман муниципаль районына керә. Биредә тау өстендә авыл каһарманы истәлегенә такта ачылды. Иске Кәшер авылы халкы сөйләвенчә, борынгы гадәт буенча ерак юлга яки сугыш кырына баручы үз исемен таш кыяга язып калдыра торган булган. Бу исә туган якка исән-имин әйләнеп кайту өчен эшләнелгән. Әлеге тауда күп кенә ташны кырып язылган исемнәр бар. Аның кайберләре яңгыр белән инде юылып та өлгергән. Әлеге тау Ябалак тау дип атала. Аңа бу исемне Иске Кәшер авыл халкы бирелгән. Һәм бүген монда менә шундый истәлек тактасы ачылды. Зиннәт Хасанов шушы авыл егете һәм ул кайчандыр шушы тактага үзенең исемен язган булган. Ә хәзер инде аның истәлеге мәңгелек. Аннан соң булган буыннар өчен Зиннәт Хасанов исеме мәңгелек дан, батырлык, сабырлык, каһарманлык билгесе булып торыр. Истәлек тактасы ачу тантанасыннан соң Хәтер көне авыл үзәгендә мәдәният йорты һәм музей бинасы каршында Зиннәт Хасанов бюсты янында дәвам итте. Чарада Сарман муниципаль районы башлыгы Фәрит Хөснүллин истәлек тактасын оештыручыда катнашкан һәркемгә рәхмәтен белдерде. Төп инициаторы һәм оештыручысы Зиннәт Хасанов һәм авыл тарихы музееның фәнни хезмәткәре Илдар Юсуповка Сарман районы башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Иске алу көнендә авылда Зиннәт Хасановның туганнары да катнашты. Алар арасында Дамир Мусин да бар. Ул Җәлил герое Зиннәт Хасанов гаиләсен дәвам итүе белән горурлануын искәртеп үтте. Әлбәттә, Муса Җәлилнең һәм Зиннәт Хасановның тормышлары, аларның үрнәге безгә ничек безнең тормышны дәвам итәргә дигән сорауга җавап бирәләр. Яшьләр шуны күрә, преемственность дигән нәрсә сеңдерәләр инде. Зиннәт Хасанов туганы Иске Кәшер авылында яшәүче Алмаз Якупов. Алмаз абый ярты гасырдан артык механизатор булып эшли. 1982 елда Искр колхозында Зиннәт Хасанов исемендәге премия оештырылгач, ул аның беренче лауреаты була. Мондый ялкалар яңадан кабатланмасын иде. Безнең
Benim tuğanım abizme İskalı'da katnaşkan, barağızga da bir küp rahmet. İnsan sağ yaşagız, selamet bolagız. Bütün kayga hasretler görmegіз. Olmaz һәм Зина Якуповлар Зиннәт Хәсәнов музейын оештыруга ярдәм иткән гаилә. Зина апа әйтүенчә, каһарман агач белән дә, тимер белән дә эшләргә оста булган. Торып укыган парталарына тикле, ул бит инде Зиннәт абый яшь вакытта үсмер чагыннан ук, кичкенә чагыннан ук колайчылык белән шөгыльләнгән ул. Бик күп нанда теге көмер чүлмәкләре, соскылар, зәмкиләр, кемгә нәрсә кирәк, колайдан тимердән эшләргә оларға бик нык әвәс булган инде. Зиннәт Хәсәнов музейында бой фонд урнашкан. Борынгы конкурс әйберләре дә, вакыт үзе белән соргайган тарихи документлар да, күп санлы фотосурәтләр дә тупланган. Монда музей һәм авыл тарихы фәнни хезмәткәре Илдар Юсуповның да роле зур. Хәзер исә аның тагын бер хыялы тормышка ашкан. Бу тау битенә истәлек тактасы беркетелү. Минем хәзерге уй кешешләрем, мин шатланам, менә шушы эшнең барып чыгуына. Минем инде күптән хыялым иде. Зиннәт Хәсәновның исемен мәңгеләштерү буенча инде, без аның буенча инде байтак эшләр эшләдек инде. Асохма Җанвар, Фаил Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Россия Федерациясының дәүләт флагы көнен экосплав белән билгеләп үттеләр. Су маҗарасын Әлмәт районының экология һәм төзекләндерү департаменты Нур яшьләргә психологик ярдәм үзәге белән берлектә оештырды. Дала Зәйе елгасын агызу катамараннарда төрле яшьтәге һәм әзерлек дәрәҗәсендәге кешеләрне җыйды. Эко-активистлар төркемнәргә бүленеп 3 катамаранга урнашты. Кулларына Россия триколоры тотып, алар Урсалы күпереннән старт алдылар. Үзләре белән перчаткалар һәм шүп капчыкларында онытмаганнар. Акциядә катнашучылар шүп-чарны җыеп кына калмыйча, әйләнә-тирә мөхиткә сакчыл карауның никадәр мөһим булуын аңлату эшләрендә алып баралар. На самом деле это очень сближает. Чувствуешь, что ты делаешь очень важное. Совсем не хочется мусорить. Мы пропагандируем этот здоровый образ жизни и детям, и коллегам своим. Гаилә маҗарасы тирән мәгънәгә дә ия. Оештыручылар мондый чараларда ялгына түгел, тәрбиянең мөһим этабында күрә. Я живу на такой улице, что если дойти до конца, там будет уже лес и, собственно, река Зай. И там очень-очень много мусора, который также плавает по реке. Так что, мне кажется, мы должны убрать этот мусор. Әлмәт районында Россия флагы көненә багышланган экологик ритмә 2нче ел уза. Оештыручылар аны традицион итәргә ниятли. Эко-йөзү турында тулырак 28 август 19:40 чиста киләчәк тапшыруында карагыз. Башка темаларга. Әлмәттә беренче тапкыр комиклар балалар Татарстан дип исемләнгән стендап концерты узды. 300-дән артык катнашучыдан торган бу чара Әлмәт шәһәр паркында үтте. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Сүз Алсу Әхмәтҗановга. Добрый вечер, уважаемые гости. Давайте похлопаем себе в первую очередь, что сегодня мы здесь, на этом мероприятии. Давайте громче аплодисменты. Всем здравствуйте! Оксана Боброва юмористик форматлы республика яшьләр бәйгесенең оештыручысы һәм инициаторы. Форматы очраклы түгел. Оксана балалар, шаяннар һәм тапкырлар клубын җитәкли. Әмма балалар стендап концертын оештыру аның өчен беренче тәҗрибә. Шуңа ул үзенең индивидуальлеген ассызыкларга теләгән республиканың төрле почмакларыннан сәләтле балаларны җыярга булган. Может быть, не новое для города? Стендап шәһәр өчен яңалык түгел, чөнки зурлар өчен стендаплар үткәрелә. Бу балалар өчен оештырылган чара. Монда килгән катнашучылар өчен бу яңалык. Моңа кадәр аларның барысы да беренче этапны узган. Ну прям победили на заочном этапе. Здравствуйте. Я Садердинова Мадина Айратовна. На сцене детский авторитет. Такие площадки, такие пространства дают возможность нашим детям, талантливым детям, одаренным детям и не только в целом детям развиваться, самореализовываться, самовыражаться, свободно творить. Сәхнәдә 7 яшьтән 18 яшькә кадәрге 25 бала үзләрен республика масштабындагы финалда сынап карады. Берничә ай дәвамында алар редакторлар белән эшләп, шаярулар сәхнәдә чыгыш ясарга өйрәнделәр һәм финалга җиттеләр. Алда аларны соңгы сынау көтә. Әлеге проектка 312 заявка кабул иткәннәр. Оештыручылар әйтүенчә, монда Әлмәт, Татарстан, Казан гына түгел, бөтен Рәсәйдән килгән катнашучылар бар. Стендап безнең шәһәрдә беренче тапкыр үткәрелә.
Еш депутат абруйлы кіші шалдан келген Николайның образы шундай. Кішкене төплі депутат тамашашыларны бірінші секундтан ук позитив энергия белән сәламләде. Николай Шояннар һәм тапкырлар клубында катнашучы егет, 2 ел актерлык осталыгы белән шөгыльләнә. Ә менә стендапер ролендә ул беренче тапкыр. Как только публика начинает смеяться с твоего юмора, и ты понимаешь, что зал заряжен, то сразу поднимается настрой, темп, и ты готов идти до конца. Күп балалы гаилә турында шаярулар Ралина Гыймадинованың үзенчәлекле ягы. Ул үзе ишле гаиләдә үскән, шуңа күрә барлык шаярулар күп балалы гаиләләрнең реаль тормышыннан алынган дип таный. Такое облегчение, прям гора с плеч спала. Стояла за кулисами, очень сильно переживала на самом деле. Как выступлю, как зал отреагирует. Но зал невероятный. Они прям очень сильно поддерживали, это было очень круто. 300-дән артык катнашучыдан жюри башта иң яхшы 25 катнашучыны сайлап алса, хәзер эшләр тагын да катлаулырак. 25 баладан 3-сен билгеләргә кирәк. Төп приз Анапага сәяхәт көтә. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат, Татарстанда җәй проекты кысаларында чираттагы якты бәйрәм иртәгә сәгать 16:00-да Кәләй станциясендә узачак. Программада Ойдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының дәүләт фольклор музыка ансамбле катнашында концерт программасы, Ялкын кавер төркеме, шулай ук шәһәр һәм районның иҗат коллективлары чыгышлары, иҗади мастер-класслар, интеллектуаль күңел ачу программасы һәм сәүдә нокталарында эшләячәк. Бирегә шәһәр халкын һәм кунакларын чакырып калалар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.